Хайырлы ирте, елнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Республика районнарында һәр җирдә чиста булсын дип исемләнгән экологик форум үтте. Шагыйрь Мәхтүмколый Фирагый тууга 300 ел тулуны Татарстанда ничек билгеләп үттеләр? Цирктагы пишән базары. Габдулла Тукайның барыбызга да мәгълүм поэмасы буенча Казан циркында яңа тамаша куярга җыеналар. Татарстанга БРИКС уеннарында катнашырга җыенучы 6 ил делегация башлыклары килде. Уеннар Казанда июнь аенда уза. Килүләренең максаты Татарстан башкаласының спорт объектларын карап, югары дәрәҗәдәге ярышларны кабул итәргә әзерлеген ачыклау. Гомумән алганда, очрашуда төрле форматта Идел буе дәүләт физкультура, спорт һәм туризм университетында 35 ил вәкилләре катнашты. 3 көн дәвамында алар Казанның спорт объектларына барачак. Бүген алар су спорты төрләре сарайын карый. БРИКС уеннары халыкара вакыйганың яңа дәрәҗәсенә чыгу мөмкинлеге. Онда 4000-нән артык спортчы катнашыр дип көтелә һәм 380 бүләк комплекты уйнатыла. БРИКС уеннары ул спорт кына түгел, бу әле төрле илләрнең тәҗрибә, аралашу майданчыгы да. Татарстанның мәдәнияте һәм традицияләре белән танышуның иң яхшы усулы Сабан туй бәйрәме булыр дип көтелә. Быел җәй айларында Татарстанның көньяк-көнчыгышында янгын куркынычының тагында артуы көтелә. Бу турыда Республика Урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров белдерде. 28 марттан башлап республика территориясында кыры үлән, камыш һәм чүп-чар яндыруга бәйле 24 янгын очрагы теркәлгән. 22 апрельдән башлап республикада янгынга каршы махсус режим гамәлгә кертелә. Аның шартларында урманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен административ штрафлар турында да искәрттеләр. Гражданнар өчен 50 меңгә, вазифаи затлар өчен 90 мең сумга кадәр, юридик затлар өчен 1 миллион сум каралган. Урманнарда янгыннарны сүндерү буенча җыелма планнан тыш, быел без Татарстан Республикасы территориясендә урманнарны янгынга каршы төзекләндерү планын да әзерлибез. Анда янгынга каршы планлаштырылган чаралар, шул исәптән янгынга каршы юллар төзү һәм реконструкцияләү, янгынга каршы полосалар салу, мәгълүмат стендлары, щитлар һәм аншлаглар урнаштыру эшләре турында белешмәләр булачак. Бу көннәрдә республикабызның берничә районында һәр җирдә чиста булсын дип исемләнгән экологик форум үткәрделәр. Саба районында экология өлкәсендә актив эшчәнлек алып бара. Форум эшендә Саба районы мәктәпләреннән 60лап эко-активист катнашты. Аларны хәзерге көндә экология темасына калган проектлар, конкурслар белән таныштырдылар. Һәр җирдә чиста булсын хәрәкәте активистлары ел дәвамында мәктәп укучылары актив яшьләр белән тыгыз элемтәдә торып эшли. Экологик форум Татарстанның берничә районында үтә. Укучыларны экология темасына караган проектлар, конкурслар белән таныштырдылар, башкарган эшләргә нәтиҗә ясалды. Форумда Минем район экологиясе республика конкурсы җиңүчеләре бүләкләнде. Сатыш урта мәктәбе укучысы Алмаз Сабиров эссе номинациясендә 2нче урынны яулаган. Мин экология белән инде күптән кызыксынам, шулай ук олимпиадаларда катнашам. Мин үземнең мәктәбемә макулатура җыю, башка субботниклар, шуларны организовать итәргә булышам. Килдебәк урта мәктәбе шактый еллар экология, табигатьне саклау юнәлешендә актив, нәтиҗәле эш алып бара. Бәйгеләрдә укучылар белән бергә укытучылар үзләре дә катнаша. Әлеге мәктәпнең директор урынбасары Алина Валиеваның конкурска юллаган эше шигырь номинациясендә 2нче урынга лаек булган. Бу конкурс үзе 35 яшькә хәтле яшь категориясендәге эшләр арасында үткәрелде. Мин үзем шигырь язып, поэтический өлкәдә катнаштым. Шигырьләр яки әдәби әсәрләрме, инша язасыңмы, син аны үзеңнең районың турында, үзең районының табигате турында, экологиясына багышланган әсәр булырга тиеш иде. Район укучылары экология, табигатьне саклау буенча үткәрелгән чараларда катнашу белән бергә экология фәненнән олимпиадаларда да уңышларга ирешәләр. Миңа экология биошый, ул бик кызыклы һәм
кирәкле фән дип уйлыйм. Алар командаларга бүленеп эшләде. Саба районы экологиясын саклау, үстерү буенча үз тәкъдимнәрен кертте. Табигать байлыкларын өйрәнү һәм аларны саклау буенча үз идеялары белән уртаклашты. Интерактив мәйданчыклар эшләде, биредә экологик эшчәнлекнең яңа формалары белән танышырга мөмкин иде. Форумда катнашучыларга күп яңалыклар, бәйге конкурслар турында мәгълүмат җиткерелде. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Түркменстан белән Татарстан арасындагы иҗтимагый, икътисади һәм мәдәни багланышлар елдан-ел ныгый бара. Шушы көннәрдә безнең спортчылар Түркменстан башкаласы Ашхабадта халыкара хоккей турнирында катнаша. Шулай ук Казанда да төркмән шагыйре Мәхтүмколый Фирагыйга багышланган түгәрәк өстәл узды. Ике тугандаш халыкның электән үк килгән рухи туганлыгы турында тулырак Мөршидә Җихан репортажы. Кызыл дисәм кызыл, ал дисәм ал, Һиндстанда шикер, Болгарда бал дип яза Мәхтүмколый Фирагый үзенең бер гүзәлем син дигән шигырендә. Бүген Татарстанның Фәннәр академиясендә аның 300 еллыгына багышланган түгәрәк өстәл оештырылды. Һәр халыкның сүз сәнгатендә аны дөньяга таныткан, кавемнең үзенә күрә бер символына әверелгән әдипләр бар. Рус халкының Пушкин, кыргызларда Айтматов булса, татарларның Тукай, төркмәннәрнең Мәхтүмколый. Төрки халыкларының уртак шагыйренә багышлап түгәрәк өстәл оештыру үзе дә символик мәгънәгә ия. Ачы язмышлы Мәхтүмколый да, Тукай да үз халкын артталыктан, хурафатлардан азат итеп күрергә теләгән. Мәхтүмколыйны шулай ук безнең татар bizim əbi babalarımız rəxətlənib oxuğan. Indi mənə siyasi küzlükdən qarağanda onun icatına, o əlbəttə ayrım-ayrım Türkmen qabilələrin birləşiyin tiləyən, birləşirgə indəgən. Галимнәр, Төрки дәүләтләренең Татарстандагы баш консуллары, вәкаләтле вәкилләр катнашында узган фәнни чараны сәламләү сүзе белән Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миңнеханов ачып җибәрде. Дәшә зур вакыйга бу безнең Түркменстан һәм Татарстан арасында мөнәсәбәтне көчләтү өчен кирәк, көчле булыр өчен илләрнең культурасында, тарихында белергә кирәк, бергә эшләп тора кирәк. Түгәрәк өстәлнең төп кунаклары бөек шагыйрьнең якташлары. Казань, как всегда. Безнең өчен Татарстанның башкаласы Казанда Фәннәр академиясендә бөек мәгърифәтчебезгә багышлап түгәрәк өстәл үткәрү зур дәрәҗә. Оештыручыларга, бигрәк тә Татарстан Фәннәр академиясенә Түркменстан халкы исеменнән зур рәхмәтләребезне җиткерәм. Шинар Рөстәмова җитәкчелегендәге делегация вәкилләре Мәхтүмколый Фирагыйның иҗатына багышланган фәнни эзләнүләре белән уртаклашты. Мәхтүмколый Фирагый классик төркмән шигъриятенә нигез салучы булып санала. Аның шигырьләренең шактый өлеше халык мәкалләренә әйләнде. Его произведение шигырь халыкның җаны. Безнең бик фәлсәфи шагыйребез иҗатында ул ачык чагыла. Аның шигырьләре бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Әдәби төркмән теленә нигез салучы Мәхтүмколый мәгърифәтче шагыйрь. Бәхетебезгә инде Шура журналында әлеге атаклы шагыйрь турында 1913 елда ук бай мәгълүмат бирелә. Ике республика арасында мәдәни багланышларны тагында киңәйтүне күздә тоткан тәкъдимнәр дә әйтелде түгәрәк өстәлдә. Мәсәлән, милли ашлар гастрономия юнәлеше. Төркмәннәрнең менә бу камыр ризыгы пишмә дип атала. Ул татарларның бавырсагына ашаган. Шулай ук фольклор байлыгыбыз белән уртаклашуда үзенчәлекле. Мәхтүмколый Фирагыйга багышланган түгәрәк өстәл тамамланса да, юбилей уңайыннан уздырыласы чаралар шактый. Татарстан галимнәре июнь айында Ашхабадка барырга җыена. Июнь башында ул берсе анда конференция була. Исән сау булсак, анда шул конференцияга барабыз делегация. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Казан циркы Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән Габдулла Тукай әсәрләренә нигезләнгән Пешән базары дип исемләнгән беренче милли театраль цирк спектаклен әзерли. Спектакльдә Россия һәм Белоруссиянең атаклы цирк артистлары, Татарстан бөйүчләре һәм театр артистлары танылган җырчылар катнаша. Премьера Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрельдә уза. Тамашачыларны тагын ниләр белән гаҗәпләндерергә җыйналар? Бу турыда алдагы язмада.
Тамашада bir юлы Иш, Мәскәү, Казан һәм Беларуси цирк артистлары катнаша. Иш цирк бергә кушылып эшләве төп үзенчәлекләрнең берсе. Никулин исемендәге Мәскәү циркыннан акробатик номер, Беларусидан атлы аттракцион, Казан циркы күбәләк дип аталган яңа тамаша тәкъдим итә. Алар барысы да төп геройның төшендә күргәннәр булып бирелә. Біздің спектакльда Тукай цирк коллега төшендә. Ул йоклап китә һәм борчулы төш күрә башлый һәм ул цирк коллега. Бу төшендә ул кая барга, уңга барса аңа жонглерлар килеп чыгарга мөмкин, сулга барса анда клоуннар килеп чыгарга мөмкин. Тегеннән ниндидер ерткыч җанварлар аңа һөҗүм итәргә мөмкин. Һәм менә Тукайның шул хисләре безгә мөһим иде. Шуны без эшләргә тырыштык. Төп герой Габдулла Тукай үзе иҗат иткән әкият геройлар белән очраша, аларны яңа яктан таныта. Бу җаваплы роль бер юлы ике артистка, балетмейстер Нурбек Батулла һәм Камал театры актеры Артур Шайдуллинга йөкләнә. Максат шундый, минималь текст белән аны тән аша күрсәтү, хәрәкәт аша күрсәтү. Тукай ул төштәме, өндәме, хыялдамы, ансы инде менә безнең шушы тамашада инде күренер. Фантастик төшне сәхнәдә берничә дистә артист тудыра. Монда Тукай яшәгән чор 19 гасыр ахыры чагыла. Спектакль татар телендә бара. Куючылар әйтүенчә, милли көн күреш колориты югалмый. Премьера 26 апрельдә башланып, 5 майга кадәр дәвам итә. Алия Галиуллина, Виктория Бояринцева, Елизавета Русина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Мәктәп укучыларының җәйге каникулы башланырга да озак калмый. Җәйге ялына кайда, ничек үткәрергә? Бу турыда берничә минуттан соң сөйләп һәм күрсәтеп үтәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары чыгарылышыбызны дөресләү дәресләре сәхифәсе белән дәвам итәбез. Чираттагы дәрес басымнарны дөрес кую кагыйдәләренә багышлана. Сәхифәне Ания Гыйбадуллина һәм Татарстан Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Дөресләү дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбызның темасы басым. Татар телендә ул соңгы җиккә төшә дигән кагыйдә бар, ләкин бу кагыйдәнең искәрмәләре бик күп. Алар турында без даими белгечебез белән сөйләшәбез. Ринат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Бүгенге темага әзерләнгәндә игътибар иттем инде. Ике җөмләнең берсендә басым берничек тә соңгы җиккә төшми. Аңлатып китегез әле. Татар телендә гомуми кагыйдә буенча чыннан да сүзләрдә басым соңгы ижеккә төшә. Бу күбесенчә үзебезнең татар сүзләренә, үз тума сүзләргә, алынма сүзләргә кагыла. Ләкин татар басымы андый гади генә бер әйбер түгел. Ягъни бөтен сүзләрдә дә соңгы ижеккә төшә дигән сүз ул чыннан да һәрбер сүзне күз уңында тотмый. Бигрәк тә татар басымының үзенчәлеге бар. Безнең басым даими түгел. Ул хәрәкәтчән басым дип атала. Ягъни, мәсәлән, исемнәрдә, фигыльләрдә безнең сөйләшкән вакытта басымны соңгы ижеккә төшерсәк, сүзләргә кушымча кушылган саен басымыбыз да соңгы ижеккә күчә бара. Менә шул аның хәрәкәтчәнлеген күрсәтә. Менә басымның соңгы ижеккә төшмәгән очракларын укытучылар, радио, телевидение эшләүчеләргә әлбәттә яхшы белергә кирәк. Ринат әфәнде, минем хәтта беренче сүзем үк исәнмесез дигән сүз. Ул искәрмә булып чыкты бит инде, әйеме? Әйе, бер уйлаганда искәрмә дип әйтергә була. Менә бу да соңгы ижеккә басымны алмый торган сүзләр рәтеннән санала. Ринат әфәнде, иң күп очрый торган сүзләрне ачыклап киттек инде, кагыйдәләргә дә тукталыйк әле. Беренчеләрдән булып мин ша-шә кушымчасын әйтер идем. Бу иң еш куллана торган кушымчаларның берсе, ул басымны алмый, рәвеш ясаган очракта ул басымны алмый һәм үзеннән соң басымны үткәрми. Менә шундый кызык әйбер бар безнең татар телендә. Мәсәлән, татарча, үзбәкчә, кешечә дигәндә ша кушымчасы басымны алмый һәм үзеннән соң үткәрми. Дайдей кушымчасы да үзенә басымны алмый. Ләкин ша-шә кушымчасыннан аермалы буларак, дайдей рәвешләрдә ясый ала, сыйфатларда ясый ала, хәтта дайдей кушымчасы безнең фигыльләргә дә кушыла. Мәсәлән, инҗедей, әзмәвирдей дигәндә ул исемнәргә кушыла. Әйткәндәй, күргәндәй, гаҗәпләнгәндәй дигәндә фигыльләргә дә ялгана.
Бу бәлкем безнең билгеле бер интонация белән әйтүгә дә бәйледер әле шулай басым күчеп йөрүе, әйеме? Бу чыннан да интонацияга бәйле, һәм күп кенә очракта безнең интонация белән басымны бутау бар. М сорау кушымчасына аерым тукталырга кирәк. Ул бик борынгыдан килгән кушымча һәм ул бер вакытта да басымны үзенә алмый. Без сораган вакытта м-гә басымны төшермибез. Фигыльләрдә юклык кушымчасы да басымны үзенә алмый. Бу м һәм мы кушымчалары турында сүз бара. Ягъни килми, ашамый дип әйтү бик татарча булмый. Буйрык фигыльләрдә беренче җиккә төшә дип беләм мин. Кагыйдә буенча дөресме ул? Беләсезме, буйрык фигыльләр турында минем рәсми дәреслектәрдәге кагыйдәләр белән бик фикерем уртак түгел. Чыннан да бер һәм ике җикле сүзләрдә алай итәргә була. Утыр дип әйтергә була, ят дигәндә ул булай да инде башка урынга төшә алмый. Ләкин 3, 4 һәм күбрәк иҗекле фигыльләргә килсәк, анда бик кызык картина килеп чыга һәм ул бик сәер һәм ул бик татарча булмый минемчә. Мәсәлән, кабалан дигәндә шулай дип әйтергә тиеш булабыз гомуми кагыйдә буенча. Тагын берничә генә очракка тукталып китәсем килә. Бу хәбәрлек кушымчалары. Хәбәрлек кушымчалары да шулай ук үзләренә басымны алмыйлар. Укытучымын, журналистсың дигәндә без шулай ук соңгы җиккә төшермибез. Һәм тагын бер нуктага гына тукталып китәсем килә. Бу шулай ук фигыльләргә кагылышлы әйбер. Фигыльләрдә зат кушымчалары да үзләренә басымны алмый. Килгәнсең, ашыйлар дигәндә, мәсәлән, без соңгы җиккә төшермибез басымны. Сәхифә безнең азагында берәр нинди канатлы сүзгә аңлатма биреп китәргә сөйләшкән идек сезнең белән. Узган дәрестә ул кирәкле кишерефрак иде. Бүген нинди сүзгә аңлатма бирәбез? Бүген мин сезгә тикле аякларың белән дигән этикет җөмләсен әзерләп килдем. Ни өчен әзерләдем? Чөнки кайбер матбугат чараларында тикле сүзен төпле сүзенә алмаштыру күзәтелә башлады. Тикле сүзе ул аякка кидерелә торган амулет булган кайчандыр. Соңрак ул амулет үзе юкка чыгып, инде ыштан балакларына шул амулетны хәтерләткән әйберләрне тагып йөри башлаганнар. Ул инде бәлә казадан саклый, бәхет китерә дип аңлашылган һәм килен төшергәндә дә димәк кайчандыр безнең киленнәр төшкәндә аякларына әнә шул бизәнгечме төке кигән булганнар инде каршы алганда килен төшергәндә төкеле аякларың белән хуш килдең дигән кебегрәк җөмлә мәгънә салынган. Гәрчә шулай да моның тарихы безгә билгеле, минемчә мондый әйберләрне үзгәртмичә сакларга кирәк. Уңышлы, хәерле дигән сүз инде әйеме? Уңышлы, хәерле, бәхетле, әйе. Рәхмәт, Ринат әфәнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, дәресләү дәресләренең бу чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Безнең халыкта арбаны кыштан, чананы җәйдән әзерлә дигән әйтем бар. Ширмешән районының Бәркәтә авылында да балаларның җәйге ялы турында бүгеннән үк кайгырта башлаганнар. Бу турыда тулырак сөйләшү өчен без бүген студиягә Татарстан Яңа гасыр хәрәкәтенең Ширмешән бүлегендәге яшьләр белән эшләү җитәкчесе Әлмир Жыраевны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Татарстанның ішкері саналған Ширмешән районындағы ішкері бір татар ауылында менә шундай гадәти булмаган авыл җирлеге өчен гадәти булмаган лагерь ачуның асылы нәрсәдә? Шуны таныштырып китсәгез бүген тамашачыларга. Аның инде беләсезме, бүгенге секендә бит инде безнең балалар бөтенесе телефон белән бәйле. Телефон, гаджет, яки теге балалар гына түгел әле. Балалар гына да түгел, барлык зурлар да бөтенесе инде. Алар бит инде көне-төне телефонда, алар телефоннан интернеттан нәрсәдер үзлиләр, нәрсәдер карыйлар. Аралашу шикләнгән, әйе, күрешсәләр дә шул мәктәптә генә күрешәләр, бик инде теге хәзер мәдәнияткә тартылмыйлар дисәм дә була инде, бит ничектер теге дөньяның матурлыгын бүгенге көндә балалар безнең күрми. Мен инде уйлыйм, монда безнең әти-әниләрнең төп роле да уйнарга тиештер инде. Һәм инде без менә шушы цель белән менә шундый бер проект уйладык оештырырга. Ул да булса инде Бәркәтәдә
авыл мәдәният йортында балалар өчен әйдә дип исемләнгән лагерь оештырырга булдык. Лагерь инде безнең ул 23 елда беренче тапкыр узды август айында. Ул бер көненә 7 көнлек иде ул бер атналык, һәм көндезге сәгать 9-дан кичке сәгать 3-ка кадәр иде. Без инде үзебезнең теге лагерь узганнан соң ата-аналар белән дә аралашып, балалар белән дә сөйләшеп алып, шундый бер фикергә килдек. 7 көн генә безнең өчен әз булды, чөнки безнең бик күп идеяларыбыз, бик күп мероприятияларыбыз планга кертелгән дә, кертелмәгәннәре дә ничектер без теге оештыра алмыйча калдык. Һәм без инде уйладык та быелны проектны июльгә күчереп, чөнки август әзрәк уңайсыз ай, балалар бит инде мәктәпкә әзерләнә башлый. Без инде аны июльгә күчереп, һәм сәгатьләрен дә шулай ук күчердек. Без аны быелны ала берсә 2 атна ясыйбыз. 14 көнлек лагерь була, һәм көндезге сәгать 9-дан кичке сәгать 2-га хәтлек була инде ул. Программабыз безнең шулай ук зурая, матурая, елда инде без теге балаларыбызга ошасын дип, һәм инде үзебезнең авылыбызның данлыгын шушы проектыбыз белән күтәрергә дип тырышабыз. Ничә яшьлек балалар җирәячәкләр бу лагерьгә һәм алар нәрсә белән шөгыльләнәчәкләр? Чөнки яшерен батырын туры үзегез әйтмешли, авыл баласы эштән башы чыкмый, авылда булса, шәһәр баласы кайтса инде. Тагын шулай ук нишләргә белмичә аптырап җиргән вакытта менә ул кайтып нәрсә белән шөгыльләнәчәкләр алар лагерьда? Балаларның яше инде 6 яшьтән 14 яшькә кадәр. Без менә шу барлык җыелган балаларны ала бирсә быелны 3 отрядка бүләчәкбез. Теге елны безнең 2 отряд кына иде. Быелны ала бирсә 3 отряд була. Һәм нәрсә белән шөгыльләнәләр? Иң беренче инде безнең бит лагеребезнең исеме Әйдә дип атала. Әйдә ул чакыру име? Әйдә нәрсә ул? Әйдә ул менә аның сүзе дә теге ниндидер дөреслеккә, әйдә яхшылыкка тартыл дигән чакыру. Шуңа күрә безнең программабызда шундый ни белән төзелгән, һәрбер көнебез безнең әйдә сүзе белән башланып китә. Һәрбер көнебез безнең менә шулай әйдә нәрсә, әйдә ничек темага багышланган булса. Һәрбер темага багышланган. Быелны инде ала бирсә безнең бит 2 атна, тагын теге 1 атна стелгәч безгә темаларны зурайтырга кирәк. Һәм инде без теге үзебезнең илебезнең президенты указы нигезендә 2024 ел бит инде гаилә елы дип аталган. Һәм без менә шушы гаилә елына багышлап бер көнебезне әйдә гаилә белән дип атадык. Һәм без ул көнне обязательно воскресеньега туры китердек. Бөтен ял көнне әтиләр авыл җирендә ял булмаса да әтиләр чакырырга булды. Шулай. Әтиләр, әниләр бөтенесе өйдә булсын өчен. Ул шундый ук көн просто балалар сәгать 9-да лагерьга киләләр, үзләре генә түгел, үзләренең гаиләләре белән. Быелны без фольклорга ни ясыйбыз, акцент деймисең инде, акцент ясыйбыз. Бер көнебез безнең багышланган үзебезнең Шермешән районыбызның милли традицияларына. Менә үзебезнең Шермешәнебезгә генә хас булган, Шермешән районына гына хас булган. Безнең Шермешәнебез ул иң беренче нәрсә белән дан тота. Ул бит үзенең халкы белән дан тота. Эшкә уңган, кунакчыл халкы белән, үзенең суганы белән тота. Шермешән районында гына данлыклы суган бар бит инде. Суган үстерүчеләр, үзебезнең суган бәйрәме бар. И менә безнең бер көнебез менә шушы чараларга багышланган була. Балалар үзләрен төрле чараларда сынап карыйлар инде. Фольклор киемнәрен киенеп, элеккеге уеннарны шулай уйнап, кыймак пешерүнең бәркәтәдә ул аның кыймагы да аерылып тора. Рәхмәтле күп ишетәрсездер, уллардан да, кичкенәләрдән дә, балалардан да. Сезнең башлангычыгыз миңа калса бәркәтәдә генә калмыйча, бөтен Татарстан авылларда бүген тыңлаган кешеләр дә ишеткәннәрдер. Авылны җанландыруның сире аның үзебездә генә икән баксаң күрсәңме? Алга таба да шулай яшәргә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Җиңеллек эзләмим, һәр вакыт миндә юк. Паклыйм дип дөньяны, тырышам мин дә бик. Халкым дип, милләт дип, туган тел дип яшим. Бик авыр мәлләрдә вөҗданым иптәшем. Җаныма тисәләр кабынам ут булып, тартылам җәдәй, атылам ук булып. Татарча һәр иртәм, хөр итәм үземчә. Бисмилла,
оныклар, күрәгә, йөзем, шәй. Дөньяны паклыйм дип үземчә тырышам. Аллага шөкер дим, канәгать тормышта. Бик күпләр шикелле акча дип шашмамын. Бер кайчан беркемнең үпмәмен, башмагым. Бик авыр чакта да күрсәтмәм күз яшен. Яшәмим һичкайчан, һичкемнең көнләшеп. Әгәр дә кирәксә, әйтермен бер көнне, Аллага шөкер дип сатмадым беркемне. Паклыйм дип дөньяны тырышам мин дә бик. Авырлык эзләмим, һәр вакыт